Біздің язмашылық тарихы турында, алфавит турында сөйлегенде, әлбәттә инде біз бұрынғы шырдан, бұрынғы түрки шырдан башларға тиеш, чөнки нәкъ менә ул шырда безнең беренче чын мәгънәдә милли алфавитыбыз барлыкка килә. Ул инде бұрынғы төрки каһанлыгы белән бәйле, аның башлангыч вариантлары әле 5-6 гасырларда ук барлыкка килә башлый, ә инде формалашкан, теге рәсми шәкелдә дип әйтеп була инде, ул инде 8 гасырларга карый һәм бу инде атаклы Архонт Енисей язмалары һәм инде шулай ук аны төрки руник язма дип атыйлар. Но бу исем инде теге шартлы рәвештә генә бирелгән, чөнки ул Европадагы скандинав урыннарны бераз ошаган, әмма бу чыннан да очраклыдыр, чөнки әлегә менә бу скандинав урыннары белән төрки урыннар арасында бернинди төгәл бәйлелек табылмады. Бәлкем ул бардыр, әмма әлеге фәндә андый бәйләнешләр ачыкланмады. Бу урыннар алар инде махсус рәвештә таш язмалар буларак барлыкка килгәннәр һәм инде аның нәкъ менә бөтен язылышлары, шәкелләре, туры линиялары менә шул ташка уеп яза торган сыйфатына бәйле. Бұрынғы төрки рун язмалары ул төрле дәрәҗәдә бөтен төрки халыкларда очрый, шул исәптән бұрынғы болгарларга да хас була, әмма кызганычка каршы без Болгарда андый бай руник язмаларны таба алмадык. Әлегә айрым ниндидер савыт сабаларда, айрым ниндидер табылдыкларда, әмма тулы зур текстлар, мәсәлән, шул ук Архонт язмалары буларак әлегә табылмады. Һәм инде менә бу руннар турында әйткәндә, тагын бер нәрсәне искә алырга кирәк. Нәкъ менә шул бұрынғы руник язмаларда беренче тапкыр татар дигән атама искә алына, ягъни ул Күлтәгин һәм Билге Каган һәйкәлләрендә 30 татар, 9 татар дигән исемнәр искә алына. Димәк, инде ул шырда, бұрынғы төрки дәүләтләр шырында инде татар кабиләләре булган, һәм ул бер-ике кабилә генә түгел, ә ул ниндидер зур кабиләләр берлеге, 9 кабилә я 30 кабилә берлеге, шундый зур һәм кыдрәтле ниндидер берлекләр булган. Ә инде татарлар турында әйткәндә, безнең өчен бу руник мирас шулай ук бик әһәмиятле, чөнки ул бүгенгә кадәр безнең мирасыбызның бер өлеше булып тора. Ул безгә тулы алфавит формасында түгел, ә айрым бер хәрефләр формасында сакланып калган, һәм инде бүген без аны тамгалар формасында күрә алабыз. Шул ук Болгар шырында, мәсәлән, чүлмәкчеләр үзләренең чүлмәкләренә тамга формасында айрым хәрефләрне куйганнар. Һәм хәзер дә кайбер татар авылларында сез күрә аласыз, төрле йорт кирәк-яракларында, башка әйберләрдә, мәсәлән, урманнарда шулай ук үз биләмәләрен билгеләр өчен менә бу тамгаларны халык куллана. Әлбәттә, хәзер инде аны ниндидер бұрынғы мирас белән, язмачылык мирасы белән бәйле дип белмиләр. Аны бары тик безнең ыруыбыз, безнең гаиләбез, безнең кабилә символы дип кенә таныйлар. Әмма әгәр дә аларны тикшереп карасаң, менә бу хәзерге кулланышта, татарларда кулланышта булган тамгаларның күбесе алар нәкъ менә шул руник хәрефләрнең төрле үзгәртелгән, бераз үзгәртелгән шәкелләренә килеп тоташа. 1000 елдан артык дәвердә безнең язмачылыкның нигезендә инде гарәп әлифбасы торган. Исламны кабул иткәннән соң безнең болгар бабаларыбыз алар инде менә бу зур ислам мәдәниятының, зур ислам дөньясының бер өлешенә
әверелгәннәр һәм инде әлбәттә белгәнегезчә ул заманда урта гасырларда ислам мәдәнияте иң алдынгы мәдәниятләрнең берсе булган, ул инде борынгы грек цивилизациясының күп кенә ачышларын, фәлсәфәсен, төгәл фәннәр буенча ачышларын саклаган һәм үстергән һәм менә бөтен бу рухи һәм фәнни байлык, рухи һәм фәнни мирас ул инде гарәп әлифбасы аркылы безнең татар мәдәниятенә кергән һәм без моның бик күп мисалларын күрәбез. Мәсәлән, Болгар чорында һәм соңрак Алтын Урда чорында бик күп кенә галимнәр үзләрен Әл-Болгари, Әл-Казанлы, Әс-Сараи дип йөрткәннәр һәм аларның хезмәтләре бөтен ислам дөньясында таралган һәм бу инде ике яклы процесс булган. Мәсәлән, безнең галимнәр, безнең шәкертләр Бухарага гына түгел, Каһирәгә, Стамбулга, Суриягә, хәтта инде Һиндстанга хәтле килеп җиткәннәр, һәм анда белем алганнар, анда хезмәт иткәннәр, анда аларның хезмәтләре сакланган, инде Иран, Ирак һәм гарәп илләреннән зур галимнәр Болгарга һәм Сарайга килгәннәр. Чөнки ул чорда ислам дөньясында бөтен падишаһлар, бөтен солтаннар, бөтен ханнар, алар инде дөнья байлыкның иң әһәмиятлесе итеп алтын, ягъни ниндидер асыл ташларны гына түгел, белемне, китапны һәм галимнәрне күргәннәр. Шуңа күрә инде һәрбер ил башлы үз тәхете янында ислам дөньясының зур галимнәрен, язучыларын, шагыйрьләрне җыярга өмет иткән һәм инде әлбәттә безнең татар патшалары, татар ханнары шулай ук менә бу традицияны дәвам иткәннәр. Шуңа күрә бу чор инде безнең язмачылык тарихына, мәгърифәтчелек тарихының иң әһәмиятле һәм иң чәчәк аткан алтын гасыры дип әйтеп була. Монда инде без беләбез искиткеч популяр әсәрләр язылган. Мәсәлән, шул Кылгалине генә алсак, ул инде урта гасырда язылган әсәр, әмма ул шулкадәр популяр булган. Әле дә безнең галимнәр төрле авылларда, төрле шәһәрләрдә, татарлар яшәгән җирләрдә аның кулъязма нөсхәләрен табалар. Димәк, халык менә бу мирасны кулдан күчереп, әле теге басмачылык булмаганда, аны саклаган һәм тараткан. Һәм инде әлбәттә без беләбез, бу чорда шул ук ислам мәдәнияте аркылы безнең татар әдәбиятына, татар язмаларына күп кенә ислам дөньясына хас булган әсәрләр керә. Шул ук Хәсрә ва Ширин, шул ук Гөлистан бит-Төрки. Без беләбез инде урта гасырда бу бик популяр күренеш булган, ниндидер популяр классик әсәрне башка телдә яңа ысуллар белән, яңа алымнар белән шул классик сюжетлар буенча әсәрләр язу. Бу инде әлбәттә безнең татар әдәбиятына шулай ук чагыла торган күренеш. Соңрак чорга килгәндә бу безнең язмачылык традициясенең әһәмияте тагын да арта. Чөнки 16 гасырдан соң дәүләтчелек беткәннән соң бернинди официаль, рәсми халыкны берләштерә торган институт калмый. Дәүләт юк, бернинди оешмалар юк, бары тик мәхәллә кала, аерым мәхәллә һәм имам. Һәм инде менә бу ситуациядә халыкны берләштерә торган бердән-бер чара, бердән-бер мөмкинлек буларак ул инде ислам институтлары кала һәм ул институтлар шулай ук рәсми булмый. Ул бары тик халык үзе оештырган, үзе төзегән шундый берлекләр, ул мәхәллә, мәчет һәм әлбәттә мәдрәсә. Һәм инде менә бу чорда бу безнең ислам дине һәм татар мәгърифәтчелеге ул инде татарны татар буларак милли үзаңны саклап калу өчен искиткеч әһәмиятле роль уйнаган бер шундый институтка әйләнә. Чөнки ул чорда башкача татар мәдәниятен, татар телен, татар гырыф-гадәтләрен, татар милли үзаңны саклау мөмкин булмый. Һәм инде бу бер яктан бик теге авыр һәм мөшкил ситуация булса, икенче яктан бу татарларның үз кешеләренә генә
таянып, үсү потенциалын ачып җибәрә. Чөнки бер кайда ярдәм көтәргә мөмкинлек юк, дәүләт юк, ислам дөньясыннан ерак һәм аралар эзләя, бик теге мөмкинлекләр, аралашу мөмкинлекләре тарая. Без бары тик үзебезнең мөмкинлекләренә, үзебезнең акылга, үзебезнең кулларга, үзебезнең кешеләргә һәм матди кешеләргә генә таянып яшәргә һәм үсәргә тырышырга мөмкин булабыз. Һәм инде менә бу чор 16 гасырдан 18 гасырга хәтле бу инде чын мәгънәдә татарларның милләт буларак мөстәкыйль рәвештә, бүгенге терминнар белән әйткәндә, без аны әйтер идек инде гражданнар җәмгыяте буларак формалашкан чоры һәм әлбәттә инде менә бу җәмгыятьнең уртасында шулай ук безнең ислам тора һәм дин әһелләре һәм инде безнең гарәп нигезендә төзелгән алифбабыз тора. Чөнки нәкъ менә шул алифба тирәсендә бөтен халык берләшә һәм инде минем фикеремчә нәкъ менә шул чорда менә бу мәгърифәткә хөрмәт, бу мәгърифәтле буларга тырышу татарның бер үзенә күрә хас символы буларак формалаша. Чөнки менә без бүген күрәбез, татарлар кая гына яшәмәсен, беренче әлбәттә ул мәчет төзи, аннары мәктәп я мәдрәсә ача. Бу шулай ук безнең халыкка бик хас булган шундый менә күренеш. Һәм инде әгәр дә йогынты турында сөйләсәк, бу чорның йогынтысы искиткеч зур, чөнки татар мәдәниятының, татар мирасының күпчелек өлеше нәкъ менә шул гарәп алифбасында иҗат ителгән һәм инде бу әлбәттә искиткеч зур урта гасыр һәм яңа чорда иҗат ителгән кулъязма әсәрләр, алар бихисап. Хәзер дә менә безнең галимнар аларны кайвакытта табалар. Инде теге басмачылык турында әйткәндә, шулай ук бу искиткеч әһәмиятле күренеш, чөнки татарлар Төрки дөньяда һәм ислам дөньяда беренчеләрдән буларак нәкъ менә бу басмачылык культурасына ияргәннәр һәм сез беләсез инде мөселманнар тарафыннан беренче тапкыр басма кырган ул шулай ук татарлар белән бәйле. Һәм инде революция кадәр безнең басмачылык тарихы шулай ук искиткеч зур. Бу бик сирәк халыкларда гына андый тарих бар. Бер үрнәк кенә әйтеп була. Мәсәлән, менә атаклы Харитонов типографиясендә бу бер типографияны һәм 10 ел дәвамында бер типографиядә 3 миллион тираж белән 600-дән артык татар китаплары басылган. Бит Харитонов типографиясыннан башка бүтән типографиялар булган. Шул ук Казан университетының Азия типографиясы һәм башкалар һәм менә Валиуллин санаулары буенча, дөрес хәтерләсәм, гомумән революция кадәр безнең татар китапларының басма тиражлары алар берничә дистә миллион белән санала. Бу искиткеч бай мирас. Әле кызганычка каршы без әле ул китапларның бөтенесен дә әле барлап өйрәнеп бетермәдек. Менә бу чор турында әйткәндә тагын бер әйберне әйтергә кирәк. Әлбәттә бу гарәп алифбасының кимчелекләре дә булган, чөнки ул инде әлбәттә гарәп теленә яраклаштырылган, фарсылар аларны фарсы теленә яраклаштырып, шулай ук ниндидер үзгәрешләр, өстәмә хәрефләр керткәннәр. Без дә аны әкрен-әкрен генә татар теленә яраклаштырырга тырыштык. Әмма бу алифбаның бер бик мөһим үзенчәлеклеге булган, гарәп алифбасында басылган я язылган китапларны, әгәр дә ул төрки телдә язылган икән, аны теләсә нинди төрки халык укый алган. Мәсәлән, шул ук язманы татарлар татарча укыган, башкортлар башкортча укыган, казаклар казакча укыган һәм нигездә 90%-ын бөтен төрки халыклар аңлаган. Бу шулай ук менә бу төрки дөньяны, ислам дөньяны бәйли торган бер шундый символ булган. Сез беләсез инде безнең татар мәдәниятының шундый аерылгысыз бик үзенчәлекле күренеше ул шамаилләр
һәм инде менә бу шамаилләрдә шулай ук безнең татар халкының эстетик карашлары, шулай ук аның дини карашлары һәм инде язмачылыкка, белемчелеккә ихтыяҗы шулай ук чагыла һәм ул инде менә бу татар шамаилләре алар шулай ук безнең мәдәниятның бер символы булып тора. Әлбәттә, әйткәнемчә, бу алифбаны татар теле мәнфәгатьләренә камилләштерү процессы даими рәвештә тарих дәвамында дәвам итә һәм инде аның соңгы этабы ул инде революциядан соң 20-нче елда рәсми яңа имля кабул ителә, ул инде шактый камил була һәм инде менә бу яңа имляны 20-нче елда кабул иткәннән соң инде алфавит белән ниндидер проблемалар бар дип монда сүз йөртеп булмый, чөнки ул вакытта инде бөтен нәрсә киләнгән була, хәтта инде печать машинкалары, шрифтлар, әле менә Харитонов революция хәзер үз вариантын тәкъдим итә бу шрифтларның һәм алар шактый кызыксыну уята ислам дөньясында. Һәм инде гомумән әйткәндә 20-нче елда безнең татар халкы инде менә бу гарәп алифбасының чын мәгънәдә аның бөтен мөмкинчелекләрен файдалана ала. Чөнки инде ул вакытта инде төрле шрифтлар, төрле дизайн белән бәйле ысуллар барлыкка килә. Әгәр дә менә сез шул 20-нче елларда чыккан газет журналларны, китапларны карасагыз, анда инде без күрәбез, бу татар матбугаты инде чын мәгънәдә заманча дәрәҗәдә үскән һәм заманча эстетикага үсеп җиткән мәдәният булып формалашкан. Чөнки инде анда төрле дизайн усуллары куллана, мәсәлән, хәрефләрнең төрле шәкелләрен ниндидер анда, мәсәлән, уракмы, чүкечме, анда башка ниләргә ошатып язалар. Монда инде теге ниндидер конструктивизм элементларын да без күрәбез. Димәк, дөнья сәнгатенә, алдынгы дөнья сәнгатендә нинди агымнар бар, аларны барсында татарлар файдаланырга тырышалар һәм инде менә үзенең милли алфавит аркылы татар мәдәниятенә кертергә тырышалар. Димәк, инде бу чорда безнең мәдәниятебез шактый органик рәвештә, шактый табигый рәвештә зур үсешкә бара торган чор дип әйтеп була инде бу 20-нче гасырның 20-нче еллары. Әмма кызганычка каршы, нәкъ менә бу чорда безнең тарихыбызда шактый катлаулы вакыйгалар башлана. Бу исә инде, әгәр дә без мәдәният турында сөйлибез икән, бу исә безнең алфавит алыштыру тарихы. Һәм инде һичшиксез бу 20-нче гасырда безнең мәдәниятыбызда булган иң зур фаҗигаларның берсе. Әлбәттә, инде иң зур фаҗига ул инде безнең күп санлы зыялыларыбызны югалту. Физик рәвештә югалту, чөнки аларның күбесе репрессиягә эләккәннәр һәм үлгәннәр, я үзләренең хезмәтләрен дәвам итә алмаганнар. Һәм инде менә икенче урында мин әйтер идем, бу безнең алфавитны алыштыру, чөнки бу безнең татар халкын 1000 еллык мәдәниятыннан кисү, мәхрүм итү дигән сүз. Әлбәттә, бу процесс бик катлаулы процесс һәм инде моның теге алшартлары әле революция хәдәр үк барлыкка килә. Мәсәлән, без беләбез, әле революция алдыннан атаклы шагыйребез Рамиев ул шулай ук шундый фикер белән чыга. Безгә Европаның, Американың алдынгы халыклары белән якын булу өчен безгә латин хәрефләренә күчәргә кирәк дип тәкъдим итеп карый. Әмма ул вакытта, әлбәттә, бу тәкъдимнәр бернинди дә яклау тапмый. Инде иң актив рәвештә бу процесс Совет чорында башлана һәм инде беренчеләрдән булып бу Азәрбайҗанда башлана. Һәм анда хәтта беренче үзләренең латин алифбасын эшлиләр. Һәм инде тиз арада менә бу латинлаштыру процессы ул бөтен Совет дәүләтен клашлап ала, чөнки бу шул заман тенденцияларына туры килә торган процесс була. Сез беләсез, Совет власте бөтен
иске дөньяның, революция кадәр булган дөньяның калдыкларына, ул вакытта инде ал шулай дигәннәр, калдыклар дип әйткәннәр, алардан арынырга тырышкан. Мәсәлән, шул ук иске стильдән яңа календарьга күчү, шул ук урыс грамматикасын җиңеләйтү һәм башкалар, һәм без беләбез, бу бит төрки телләрдән башланган латинлаштыру, әмма планларда урыс телендә латин хәрефләргә күчерү планнары булган һәм хәтта аның проектлары да төзелгән. Һәм инде төп фикер монда без киләчәктә дөнья революциясына әзерләнәбез, дөнья революциясын көтәбез һәм инде без бөтен дөнья пролетариаты белән бергә булырга тиеш һәм безне якынайтыр өчен безгә ниндидер уртак, шундый безне берләштерә торган алифба кирәк дигән фикердә торганнар. Әмма теге әйтелмәгән яисә бу яшерен булмаган, чөнки ул вакытта инде дингә каршы көрәшү башлана торган чор, әмма моңар теге бик артык басым ясамаганнар. Әмма минемчә, нәкъ менә бу фактор, төп факторлардан булган, бу латинга күчү, әлбәттә, ул халыкны исламдан ваз кичтерүнең бик көчле чарасы булган. Чөнки әгәр дә без алфавитны алыштырабыз икән, димәк, без бөтен татар китапларын яңадан бастырга тиеш булабыз. Әлбәттә, инде бастырганда бу чорда инде бернинди шәхси типографияларга рөхсәт юк. Шул ук Харитон бабай сорап карый, нәп вакытында яңадан типографиясын ачырга, әмма аңар рөхсәт бирмиләр. Димәк, бу чорда инде бөтен яңадан басылган китаплар, алар дәүләт контроль астында басылган һәм әлбәттә инде ул заманда әле бераз теге ислам белән уйнау чоры булган, чөнки алар теләгәннәр Һиндстанда, гарәп илләрендә, Бөек Британия колонияларында мөселманнарны империалистларга каршы көрәшкә күтәрергә һәм беләсез инде беренче совет хөкүмәтенең декретлары шулай ук изелгән, шәрык халыкларына юнәлтелгән. Без менә Россиядә үзебезнең патшаларны, үзебезнең империалистларны бәреп ташладык. Патша власте белән изелгән мөселманнарга без ирек бирдек дип игълан итәләр алар һәм әйдәгез бергә дөнья мөселманнары белән без шундый империалистларга каршы көрәшкә күтәрелик дигән шундый идеялар була. Әмма бу чор бик озак дәвам итми һәм инде менә бу латинлаштыруның мөһим бер максаты ул нәкъ менә шул ислам мирасыннан ерагайту татар халкын. Совет дәүләтендә әле дискуссиялар, ниндидер фикер төрлелеге мөмкинлеге була торган шул һәм инде һичшиксез бу латинлаштыру мәсьәләсе белән зур дискуссиялар барлыкка килә, аның төрле тарафдарлары һәм аңар каршы чыккан кешеләр үзләренең фикерләрен әйтә. Зур гына съездлар уздырыла, шул ук Бакудагы беренче тюркологик конгресс һәм башкалар һәм инде нәтиҗә буларак безнең 82 татар зыялылары атаклы бу 82 хатын язалар һәм инде бу татар җәмгыятенең, татар зыялыларының менә бу латинлаштыруга каршы килгән иң актив ноктасы булып тора. Кысанча каршы аларны тиз арада я үзләренең теге исемнәрен кире алырга, хукукларын, имзаларын кире алырга мәҗбүр итәләр, я инде озакламыйчалар репрессия корбаннары булалар. Әмма инде менә бу латинлаштыру процессы инде рәсми кабул ителгән процесс була һәм инде аны бернинди дә теге иҗтимагый фикер, я халыкның каршы килүе инде туктата алмый торган процесс була. Инде рәсми даирәләрдә бу карарны кабул итәләр һәм инде тиз арада 9-10 ел дәвамында бу латинлаштыру процессы шактый уңышлы тормышка ашырыла, чөнки нәкъ менә бу чорда тагын бер параллель процесс була, ул коронизация дигән процесс, ягъни милли республикада милли кадрлар әзерләү һәм инде милли мәгарифне үстерү һәм менә бу ике процесс параллель бара һәм латинлаштыруның уңышы бәлкем менә шуның белән дә бәйледер, чөнки тиз арада яңа кадрлар әзерләргә туры килә һәм инде әлбәттә дәүләт тарафыннан әзерләнгән бу яңа кадрлар алар инде менә бу латин графика нигезендә әзерләнәләр.
Әмма кызганычка каршы бу процесс дәвам ителми. Менә без тамам латинлаштыруны тамамладык дигән чорда гына кинәт кенә дәүләттә сәяси ситуация үзгәрә. Инде Россия бүтән дөнья революциясе турында уйламый. Инде ниндидер мөселман илләрендә пролетариатны империалистларга каршы күтәрү турында уйламый. Хәтта инде Төркия белән дә ара шактый катлаулана 30-нчы елларда. Сез беләсез, Төркиядә инде ул вакытта шулай ук латин алфавиты кабул ителә. Бөтенләй башка тенденция барлыкка килде. Ул да булса Кирилл алифбасына күчү. Һәм инде монда ике процессны чагыштырып карасак, үзгәрешләр бу аерма бик ап-ачык ярылып тора. Мәсәлән, латинлаштыру башлаганда анда бик зак әзерлек процессы була. Анда дискуссиялар була әйткәнемчә, анда төрле төркемнәр үзләренең фикерләрен расларга тырыша була. Латин хәрефләре нәрсәгә кирәк, гарәп хәрефләре нигә безне канәгатьләндерми һәм башкалар. Инде бу 30-нчы елларда монда сәяси ситуация бөтенләй башка. Монда инде бернинди дискуссияга инде урын калмый. Монда инде хәтта инде закламыйча бернинди теге хатлар да язырлык кешеләр калмый ул вакытта. Инде әкрен-әкрен инде репрессия чорларына кирип барабыз ул вакытта. Һәм инде тагын бер аерманы әйтеп үтәргә кирәк. Латинлаштыру чорында әле төрки халыклар өчен ниндидер бердәм уртак алифба тудыру инде теге Гаспринскийның ук теге телдә берлек дигән фикеренә туры килмәсә дә, әмма берникадәр шул алифбаларны эшләгәндә ниндидер уртак кагыйдәләргә таянганнар. Һәм инде бу берникадәр менә бу төрки халыкларны ул вакытта берләшүгә дә юнәтелгән чара буларак кулланырга мөмкин дип әйтеп була бу яңа алифны. Әмма инде кириллицага күчкәндә киресенчә башка тенденциялар хөкем сөрә. Бу һәрбер халык өчен, һәрбер тел өчен аерым алфавит тудыру, хәтта төрле алфавитларда төрле хәрефләр кертү. Мәсәлән, шул ук безнең татар, башкорт, казах, кыргыз инде иң якын телләр буйласаң име, һәм инде шул телләрдә булган теге авазлар да, хәрефләр дә бик якын буларга тиеш дип логикадан чыкканда шулай буларга тиеш. Әмма кызганычка каршы һәм бу рәсми кабул ителгән шундый тенденция. Менә бу тугандаш төрки халыкларның алифбаларында мин уйлыйм махсус рәвештә төрле берсе белән берничек тә тәңгәл булмаган хәрефләр кертәләр. Мәсәлән, каядыр анда ың хәрефе бар, каядыр юк, каядыр г кергән, каядыр юк, каядыр к кергән, һәм башкалар. Бу инде мөмкин кадәр шулай ук төрки халыкларны берләштерү түгел, киресенчә аерым теге милли квартиралар буенча таркату, чөнки бу чорда инде шундый пан-исламизм, пан-тюркизм дигән тамгалар барлыкка килә, һәм алар инде әлбәттә совет власте күзлегеннән тискәре мәгънәгә ия булалар, һәм инде төрки халыкларны берләштерик дигән идеялар, алар әлбәттә инде совет властена каршы булган идеялар буларак кабул ителәләр инде бу 30-нчы елларда. Һәм инде әлбәттә тагын яңадан Кирилл алфавитын кабул иттек икән, яңадан без бөтен татар китапларын яңадан басырга тиеш булабыз. Бу инде икенче тапкыр без аларны яңадан цензура иләгеннән илибез. Инде бер мәртәбә без аларны иләдек. Теге бөтен ислам белән бәйле китапларны алып ташладык, яңадан басмадык аларны латинда, башка ниндидер әсәрләрне. Хәзер инде яңадан без кириллицада яңадан басканда яңадан бу цензура иләгеннән узабыз. Хәзер инде без төрле милләтчелек яисә анда шул ук менә пантюркизм, туранизм һәм башка тамгалар белән сугылган әсәрләрне инде әлбәттә югалтабыз.
мәсәлән, безнең Гаяз Исхакый кириллица нигезендә инде 20-нче елның ахырында гына басылган. Моңарчы аны безнең киң җәмәгатьчелеге яисә бөтенләй белмәгән кем икән, яисә ишетеп кенә теге иммигрант, Совет дәүләтенең дошманы һәм башкалар. Шулай иттереп без 2 тапкыр менә бу 10-20 ел дәвамында 2 тапкыр үзебезнең мирасыбызны балта чабып, аны идеология иләгеннән иләп, кирәкле әйберләрне генә калдырып, әлбәттә бу нинди әсәрләр кирәк икәнен аның Совет хөкүмәте, аның цензорлары тикшергән. Шул ук Тукайны карагыз, без бит 90-нчы елларда гына белдек, никадәр Тукайның инде безнең теге символыбыз, безнең татарның йылдызы, аны гына алсак та, күпме Тукайның әсәрләре, күпме Тукайның шигырьләре Совет чорында я бөтенләй басылмаган, я цензурага эләккән. Шул ук туган телне алыйк. Ниһаять 90-нчы елда гына без аның соңгы куплетын бар икәнен белдек. Сәбәбе нәкъ шул, анда синдә булган, иң элек кылгандыган дигән сүзләрне, әлбәттә инде бу Совет чорында берничә мөмкин булмаган бу куплетны бастырырга. Менә бу безнең алфавитлар үзгәртү тарихы, ул бер яктан бик катлаулы чор, икенче яктан дәресләр бирә торган чор, чөнки без күрәбез, бу рухи мирасны барлау, аны җыю, аны туплау, бу бик зак процесс, бу йөзләгән, меңнәгән еллар дәвамында бара торган процесс, менә җимерү, аны таркату, бу бик җиңел һәм бик тиз бара торган процесс. Һәм без күрәбез, хәзер инде менә 90-нчы еллардан башлап инде бернинди чикләүләр юк. Хәзер инде без ул тегелеке ниндер спецхраннарда, ябык китапханәләрдә сакланган әсәрләрне без укый алабыз. Әмма кызганычка каршы менә бу 20-нчы гасыр башында эзелгән традицияны без хәзер дә дәвам итә алмыйбыз, чөнки менә бу безнең рухи мираска чын мәгънәдә ия булу өчен безгә шул заман мәгариф системасы җитми, безгә шул заман зиялыларыбыз җитми, чөнки ул вакытта бит безнең күренекле шәхесләр, безнең зиялыларыбыз, алар татар телен генә түгел, алар урыс телен генә түгел, алар Европа телләрен генә түгел, алар гарәп һәм фарсы телләрен су кебек эчкәннәр. Һәм ул безнең мәдәниятыбызның аерылгысыз өлеше булган. Кызганычка каршы 20-нчы гасыр дәвамында, Совет чоры дәвамында без менә бу безнең 1000 еллык мәдәниятыннан мәхрүм булганбыз. Хәтта безнең филологлар да, алар Совет чорында алар татар теленең бер өлешен генә өйрәнгәннәр. Менә бу дини мәсьәләләр белән бәйле зур катламнарны алар берничек тә өйрәнмәгәннәр һәм Совет чоры филологиясе, ул ислам дине белән бәйле терминнарны да белмәгән. Һәм менә хәзер без әкрен менә бу 70 ел буе онытылып, югалып, юкка чыгып килгән мирасыбызны әкрен генә кайтарга тырышабыз. Без моны 70 ел буе онытып бардык, онытырга тырыштык. Никадәр ел кирәк булыр, бу безнең асылыбызга кайтырга 70 елмы, 100 елмы, моны әйтергә бик авыр. Һич шиксез без менә бу алфавитларны алыштырып, үзебезнең мәдәниятыбызны шактый артка калдырдык. Әлбәттә, бәлкем кайбер юнәлешләрдә, мәсәлән, тегәл фәннәрдә, башка юнәлешләрдә, бәлкем без бик зур адым ясаганбыздыр. Әмма икенче ягыннан, рухи ягыннан без шактый югалтуларга дучар булдык. Чөнки уйлап карагыз, безнең революцияга кадәр тиражлар турында әйттем мин. Хәзер безнең андый миллионлаган тиражлар бар микән татар китапларының? Бу бик зур сорау. Бәлкем Совет чорында булгандыр, әмма хәзер бу бик зур сорау. Шулай ук безнең революцияга кадәр Гаяз Исхакый кебек, Муса Бигиев кебек,
башкалар, Дәртмәннәр, Рәмиевлар кебек бөек шәхесләребез бар иде. Ничә ел кирәк безгә яңадан менә шул дәрәҗәгә үсер өчен. Бөтен дөнья, бөтен ислам дөньясы таный торган галимнәрне тәрбияләр өчен. Кызганча каршы бу бик катлаулы һәм бик теге озын юл. Хәзер без бераз башка күзлектән карарга тиеш, чөнки хәзер без информация чорында, информатизация чорында, һәм хәзер инде бу алфавит мәсьәләсе бөтенләй башка дәрәҗәдә. Мәсәлән, без әйтәдек, латинлаштыру чорында, шум кириллицага күчү чорында, ул бөтен китапларны яңадан бастырырга кирәк, бөтен теге шрифтларны яңадан эшләргә, типография өчен, шул ук теге машинкаларны яңадан чыгарга, бу искиткеч зур акча таләп иткән. Ә хәзер бит карагыз, һәрберебезнең компьютерыбызда, хәтта кесәдә, бу безнең телефоннарда теләсә нинди алфавитны, теләсә нинди шрифтны кулланып була. Бу теге компьютерда ике бармак белән ике ныктаны басасың да, кириллицага күчә аласың, латинга күчә аласың, кирәк булса гарәпкә күчә аласың. Бу бары тик синең мәнфәгатьләреңнән тора. Сиңа нинди алфавит кулайрак, син анда, мәсәлән, Финляндияга язасыңмы, татарларга, Төркиягә язасыңмы, яисә Мәскәүгә язасыңмы, нинди алифба, нинди анда тел, бу синең мәнфәгатьләреңнән тора. Бу әллә ни кадәр акча, әллә ни кадәр теге эш. Әлбәттә, аны компьютерга кертергә кирәк, һәм безнең дәүләт бик күп акчалар сарыф иткән 90-нчы елларда, 2000-нчы елларда менә бу безнең компьютерларга, кесә телефоннарына кертү өчен. Әмма хәзерге, менә бүген 2020 елда, хәзер инде ул проблема андый теге ниндидер иң мөһим проблемаларның берсе дип әйтмәс идем мин. Бүгенге көндә минем карашта менә бу безнең алифбалар, алар бер-берсен тулыландыра, алар параллель яшиләр, аларның төрле даирәләре бар, һәм без бу процессны күреп торабыз. Мәсәлән, безнең рәсми инде теге Россиядә булган кириллица бар, безнең шулай ук рәсми безнең дәүләт советы кабул иткән латин варианты бар, транслитерация буларак кабул иттек инде без аны. Әмма бит бу теге ниндидер катып калган процесс түгел. Без күрәбез, төрле рәсми булмаган даирәләр, мәсәлән, интернет белән куллана торган төрле кешеләр дип әйтикме, алар үзләренең мәнфәгатьләреннән чыгып, шул ук яналифның төрле вариантларын кабул ителәр. Чөнки ул теге ниндидер идеологиягә таянмаган, ә ул практикага таянган. Мәсәлән, мин күбрәк теге инглиз, я алман, я фин теле белән, алфавиты белән эшлим икән, миңа кудайрак татар телендә, мәсәлән, теге дифтонгтлар белән инглиз телендә кебек шулай язырга. Мәсәлән, мин Финляндиядә яшим икән, финлар белән күбрәк аралашам икән, миңа татар теле өчен дә латин хәрефләре кулайрак, һәм шулай ук төрле уртак авазлар өчен фин телендә һәм татар телендә булган уртак авазлар өчен финнар куллана торган хәрефләр кулайрак. Һәм инде бик табигый Финляндия яшәгән татар милләттәшләребез, алар үзләренең җәмгыятендә тавыш бирәләр дә, безгә менә шундый алифба кулай, без аны кабул итәбез, үзебез китаплар бастырабыз, журналлар бастырабыз. Бу теге бик табигый һәм демократик юл. Табигый процесс. Чөнки тел үскәндә аны ничек кенә теге төрле кысаларга кертергә тырышсак та, әгәр дә ул тел үсә икән, әгәр дә ул үлми икән, ул үзенең кулай юлларын таба. Телибезме, без теләмибезме, хәзер минемчә төп проблема алфавит проблемасы түгел, хәзер төп проблема менә бу татар телен саклау, аны үстерү, аның даирәсен мөмкин кадәр киңәйтү. Менә әгәр дә татар теле төрле даирәләрдә булса, теге газет журналларда, интернетта, сәхнәдә, телевидениедә, гаиләдә, мәктәптә, сәяси даирәләрдә, бөтен даирәләрдә татар теле булса, әлбәттә ул үлмәячәк, әлбәттә ул үсәчәк, әлбәттә ул сакланачак. Һәм инде нинди юллар таба бу тел үзен саклар өчен, бу
латин не аркылы кемдер бит торгызып карады ниләрне рун хәрефләре неме әлбәттә ул үзенең тегенен дәвамын тапмады әмма андый омтылышлар булды бу шулай ук менә бу бүгенге көндә безнең алфавитның төрлелеге әлбәттә безнең рәсми вариантлар бар әмма бу ниндидер рәсми булмаган вариантларның барлыкка килү ул шулай ук безнең татар теленең потенциалын күрсәтә димәк бу тел әле бетмәгән әле үлмәгән ул ниндидер ішкі процесслар анда дәвам итә, ниндидер үсеш процесслары, ниндидер үзгәрү процесслары, һәм менә аның төрле теге күренешләре менә бу төрле яңа тәкъдим ителгән алфавитларда, шул ук янәлефнең төрле вариантларында күренә. Аның кайсы варианты киләчәктә анда 100 елдан, 200 елдан, 1000 елдан дәвам итәчәк без белмибез. Әмма аларның булуы мин уйлыйм теге бик кызыклы күренеш. Чөнки әгәр дә менә без бик еш ишетәбез, һәр безнең татар теле, татар мәдәнияте бетә дип, үлә дип, инкыйраз, фәлән елдан инкыйраз, инде ул еллар җитте дип сөйлибез. Әмма әгәр дә шундый процесслар бара икән, әгәр дә телне кемдер куллана икән, әгәр дә ул ниндидер үле теге санскритны үле тел дип әйтәләр инде, әмма шулай да куелар. Ниндидер инклар теле буларак теге ниндидер музейларда гына сакланып калмый икән, ул ниндидер хәзерге заманда яши икән, димәк аның ниндидер киләчәккә дә өмете бар дип уйлыйм мин.